Hayırlı kеш, siz жаңалықтар шығарылышын қорайсы. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Жылылық үшін әзірек төлейшек біз. Шәһәр йортларына ясалған капиталь түзеклендіру бізні тағын нәрсе білен шатландырыр. Хабаршыбыз сюжетінде. Ишек ашығы Горгаз Иваново шәһәрендә булган шартлаудан соң Россиядә газ плитәләрен тикшерә башладылар. Эш урыныңны саклап калырга теләсәң, белемеңне арттыр. Бегиш аэропорты хезмәткәрләрен укыта башладылар. Тиздән шәһәрдәшләре жылылык өчен әзрәк түли башлаячак. Йортларга капиталь ремонт ясаганда инженер шелтәрләрен автоматлаштыруга һәм фасадларны жылытуга зур игътибар бирелә. Бу үз чиратында чыгымнарны киметергә ярдәм итәчәк. Чаллыда исә капиталь төзекләндерү 15 декабрьдә тамамланырга тиеш. Шәһәрдәшләр ремонтның сыйфатыннан канәгатьме? Хәбәрчебез сюжетында. Куда это самое делали деньги, столько металла. 2.07 йорты подрядчылар эшли торган соңгы объект. Бирдә керү урыннарын төзекләндергәннәр. Хәзер нигез конструкцияларын ныгыталар. Ремонт эшләре әле тәмамланмаган, әмма шәһәрдәшләр инде канәгатьсезлек белдерә. Не совсем понимаю, почему старые подъезды снесли, потому что мусорка там была намного лучше ограждена каменной стеной. Там ни запаха не было, не видно урны. Вот. Ну и самая большая претензия, как я понимаю, у всех моих соседей, это к тому, что положили плитку на подъезды. Сейчас выпал снег, но очень скользко. Перил для спуска нету. Эти пандусы сделали так, что здесь инвалиды будут полдня ходить, маршировать. Нет. Сами посудите, зачем такой длины сделали. Эта плитка только ложат внутри здания. Особенно применяет их в медицине, в операционных. Они эту плитку положили на улице. То ли купили по дешевке, то ли девать некуда старые запасы. Мы не знаем, потому что рабочие это не знают. Идарә итүче оешманың баш инженеры керамик плитәләр дөрестән дә тайдырады. Хәзер алар подрядчы оешмадан сертификатлар сораган. Якын арада плитәләргә резина катламы җәяргә телиләр. Баскыч янына тотынгычлар да урнаштырачаклар. Пандуслар шәһәрдәшләр белдерүенчә лабиринтка охшаш булса да, алар шул килеш калачак, чөнки подрядчылар аларны гос таләпләре буенча урнаштырган. Югыйсә торак инспекциясе мондый пандусларны кабул итмәячәк. Быел исә инспекторларның эше күп булачак. Капиталь төзекләндерүгә төрле фондлардан 1 миллиард 164 миллион сум акча бүленгән. Төзекләндерү барышында шәһәрдәшләрнең чыгымнарын киметү турында да онытмаганнар. Проводятся работы по утеплению торцевых стен, что позволяет снизить потребление энергоресурсов в отопительный сезон. Особый акцент ставится на цветовые решения при покраске фасадов. Каждый эскизный проект разрабатывается и утверждается совместно с главным архитектором города. В результате новый парадный вид приобретают главные улицы и проспекты нашего города. Капиталь төзекләндерүгә бүленгән акчалардан тыш җирле үзләре рәисләре дә шәһәргә тагын 9 миллион сум акча җәлеп итте. Алар республика президенты грантларын җиңде. Бу акчаларны ишек алларындагы юлларны төзекләндерүгә тотарга карар кылдылар. Шулай итеп 7-нче, 18-нче, 56-нче, 13-нче һәм башка комплексларда юллар яңартыла. Сконцентрировали ресурсы, понятно. Детские площадки нужны, понятно, спортивные площадки нужны. Но если брать из того массива работ, которые необходимо выполнять в целом для всего жилого массива, я думаю, что внутриквартальные дороги – это самое необходимое из всех этих трех позиций работы, которую в первую очередь необходимо было выполнять. Бүген инде 2017 елда төзекләндереләчәк йортлар исемлеге әзер. Ремонт барышында түбәләрне япканда яңа технологиялар кулланачаклар. Подъездларга күзәтү камералары урнаштырылачак. Инженер шелтәләре автоматлаштырылачак. Инвалидлар өчен дә уңай шартлар тудырылачак. Программага автокаланың 147 йорты керде. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Түбән Кама заводларының берсендә узган атнада зур шартлау булды. Таифынкада янгынны сөндерүдә Түбән Каманың 30 махсус техникасы эшләде. Соңгы рәсми мәгълүматларга караганда, янгын авыр калдыкларны тирәнтен эшкәртү комплексында килеп чыккан. Бу гадәттән тыш хәл һава суыткычының сафтан чыгу аркасында барлыкка килә дип хәбәр итә Таифынканың матбугат хезмәте. 4 кеше зыян күргән, аларның хәле тотрыклы. Бу хәл аркасында республиканың экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Кама Орьяга территориаль да күчәйтелгән режимга эшләүгә күчкән. Со 2 ноября по 3 ноября 2016 года в городе Набережные Челны и городе Елабуга станциями контроля атмосферного воздуха никаких загрязняющих веществ не зафиксировалось. Никакой опасности жителям не представляет.
Әміне Ивановодағы шартлауда 6 кіші вафат болды. 6 ноябрьдә Иваново шәһәрендәге торак йортларның берсендә шартлау була. Әйтеп киткәнемчә, 6 кіші вафат, шулар арасында бер бала. 8 кеше төрле дәрәҗәләрдәге җәрәхәтләр ала. Бу хәлдән соң Россия буенча барлык газ белән эшләүче җайланмаларны тикшерәчәкләр. Әйтергә кирәк, соңгы айларда ил буенча газ шартлау очраклары яшайды. Бүген исә эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәгдиев район җитәкчеләренә газ җайланмаларын эксплуатацияләү шартларын тикшерергә йөкләмә бирде. Исегезгә төшерәм, җәен нәкъ шул сәбәпләр аркасында Чаллыда да 53-28 йортында зур шартлау булды. До беды один шаг. Бәләгә бер адым. Ялгышмасам, Ивановода 6 кеше вафат. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Чит кеше ясаган хатадан дәрес алырга кирәк. Үзебез дә бер тапкыр хаталандык. Башка кабатланмасын. Авырлыгын җитмәсә, армиягә алмыйлар. Быел 1999 елда туучыларны хәрби хезмәткә исәпкә алдылар. Кызганычка каршы, егетләрнең яртысы гына солдатка озатырлык. Сәламәтлекләре аркасында хәрби хезмәткә бара алмаучылар саны ел сайын арта. Мисал өчен, быел армиягә баручылар саны 145 кешегә азрак булачак. Шәһәрдәге махсус делегация исә шефлыкка алынган барлык хәрби бүлекләрдә дә булып кайтты. Биредә 240 шәһәрдәшебез хезмәт итә, 15-е президент полкында. Көзге чакырылыш 9 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Нарядный призыв. Көзен 432 егет армиягә чакырылды. 57-се машина йөртүче булып китәчәк. Хәзер хәрби хезмәткә 132 егетне озаттык инде. Көзге чакырылыш 18 октябрьдә башланды. Эштән китәсең килмәсә, белемеңне арттыр. Татарстанда алдынгы укыту буенча махсус программа гамәлгә ашырыла. Быел анда Чаллының 4 предприятиесе катнаша. Шулар арасында Бигеш аэропорты да бар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бер ел элек Бигеш аэропорты хезмәткәрләренең бер өлеше эшсез кала язган. Халык ара юнәлештә рейслар саны кимегән. Кризис шартларында эш урыннарын саклап калырга алдынгы укыту программасы ярдәм итә. Бигеш аэропорты бу программада катнашып, дәүләттән субсидиялар ала. На фоне таких глобальных улучшений производственных фондов меняются технологии обслуживания воздушных судов, технологии обслуживания пассажиров. И аэропорт просто вынужден реализовывать расширенную программу переобучения персонала. Олег 1992 елдан бирле аэропортта янгын сүндерүче булып эшли. Быел ул эш урынын калдырмыйча гына белемен арттырган. Хәзер янгын сүндерүче коткаручы һөнәрен үзләштергән. Раньше мы были пожарными, сейчас переучимся на пожарных спасателей. Нам это дает право тушить воздушные суда, как снаружи, так и внутри самолетов. Хезмәткәрләргә алдынгы белем бирүне мәшгульлек үзәге оештыра. Программа федераль һәм республика бюджетларыннан финанслана. Хезмәткәрләр эш урынында ук белем ала. Данное обучение проводится специалистами Центра подготовки состава гражданской авиации с города Москвы. Обучение проходит в 2 этапа. Первый этап – это заочное обучение, оно проводилось с 14 сентября по 30 октября. Далее включился второй этап – это очное обучение с 31 октября по 8 ноября. Әлеге дәресләр лекциялар залында бара, башта теория, соңрак белемнәрне тәҗрибәдә ныгытачаклар. В этом мероприятии до конца текущего года примут участие 170 работников аэропорта, находящихся под риском увольнения. На сегодняшний день 63 работника прошли переподготовку. Укулар тәмамлангач белгечләр дипломнар алачак. Гүзәл Шихапова, Юлия Шмакова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Туры урыны булмау сәбәпле 8 ятим Чаллыдан күченеп киткән. 3 ел эчендә 250 ятим безнең шәһәрдә фатирлы булган. Шуларның 51 генә Чаллылы. Калганнар республиканың башка районнарыннан. Хәзер исә ситуациянең нәкъ киресе. Торак җитмәү сәбәпле шәһәрдәшләрне башка районнарга урнаштырырга туры килә. Бу хакта бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. 3 ел дәвамында Татарстанда ата-анасыз калганнарны торак белән тәэмин итү буенча махсус программа эшли. Аның буенча 18 яшы тулган ятим фатир бирелергә тиеш. Быел исә әлеге исемлектә 24 Чаллылы, әмма фатирлар булмау сәбәпле аларга башка шәһәрләргә күченергә тәкъдим иткәннәр. Тик 16 кеше бу мөмкинлектән баш тарткан. Города Елабуги 5 человек. 5 кеше Алабугага, берсе Түбән Камага, берсе Питрәчкә, берсе Казанга китте. Әлегә милекне хосусыйлаштыру процессы бара. 8 кешенең берсе дә фатирына күченмәде. Кызганыч, ата-анасызлар саны кимеми. Тышта салкын булса да, өйдә һәр чак җылы булуын телибез. Матур киемнәр күңелгә, үй җиһазлары өчен җәймәләр фатирга нур өстияшәк. Якыннар өчен дә яңа елга менә дигән бүләк.
Иваново текстиле ярминкесі урамдағы хава тұрышы нендегіне болса да, үйге жылылық алып келе. Бұл ел сатушылар шәһәрдәшләр яратып өлгерген товарлар һәм текстиль эшләнмәләрнең яңа төрләрендә алып килгән. Юрган һәм мендәрләр дөя, сарык йоны, мамык һәм аккош мамыгы белән тутырылган, аллергия белән интегүчеләргә бамбук һәм эвкалипт тутырылганы тәкъдим ителә. Для сна нехорошо, дышать легче становится, то, что эвкалипт это идет лекарственное у нас растение. Иваново ярминкәсендә уранжир кирәк-яракларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Күргәзмәдә балалар һәм олылар өчен төрле төстәгесен һәм төрле материаллардан эшләнгән сайлап алырга мөмкин. Метрлап тукымалар да сатыла. Ткани подойдут на создание постельного белья, полотенца, пижамы. Күргәзмәдә кышкы суыкларда да өшетми торган оек башлар һәм бияләйләр дә бар. Да, ярмарка мне очень понравилась. Вот присмотрела себе варежки на зиму. Буду зимой в тепле. Спасибо за организацию. Очень приятно. Большой выбор. Ярминкәдә йомшак сөлгеләр, плетлар, мендәр һәм юрган тышлары, өйдә кия торган күлмәкләр һәм башкалар урын алган. Также у нас представлены акционные товары, такие как подушки от 100 рублей, комплекты постельного белья от 590. Есть у нас одеяло акционный по 360 рублей. Иваново ярминкәсе 14 ноябрьгә кадәр иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Сатучылар шәһәрдәшләрне экспокамы күргәзмә үзәгендә көтә. 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көне узды. Шәһәрдәшләр Ватан ана мемориалы каршына чәчәкләр китерде. Көчле җил, кар булуына карамастан һәйкәл янына 100-гә якын кеше җыелды. Алар арасында депутатлар, түрәләр, завод эшчеләре дә бар иде. Шәһәр мэры бу бәйрәм вафат булганнарны искә алу өчен тагын бер мөмкинлек дип искәртте. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.